Sallarmısınız? Min inspektor üç puşmaq. Üç puşmaqның üç puşmağında tekşirüşü. Üç puşmaqның barısında tekşirəşəmiz. Manısında tekşirəmiz, manısında. Barısında tekşirəşəmiz. Benim deviz bir. Geldim, gördüm, sayılandım. Uşadı iken demledim, uşamasa bir gaybe. Üç puşmaq inspektoru çıktı Şirat'tағы üç puşmaqны ауыларға. Bugün biz Qozonda, Kreml muyu yar boyunda Мында матур туристлар күп, туристлар булган җирдә ризык та күп булырга тиештер инде ул логика буенча. Менә каршымда Ям-яшел дигән кафе язылган. Настоящая татарская кухня, настоящая булгач, үч пучмагы да булырга тиештер, чын үч пучмак. Монда тышкы якта күрсәтелгән меню, әйдәгез аның белән танышыйк. Салкын кабымлыклар, бөтен нәрсә монда ике телдә язылган: татарча, русча. Меня безне кызыксындыра, менә бу позиция үч пучмак дигән. Треугольная легенда национальной выпечки, где два угла — это родители, а третий — дети. Менә беләйдегезме, ике пучмагы әти-әниләр, бер пучмак ул балаларны белдерә икән. Авырлыгы үч пучмакның 150 грамм, бәясе 340 сум. Birinchi o'zimning kechirishlarim bilan bo'lisham do'stlar. Ям-яшел birinchidan ismi menga yoqadi. Menyuda shulay qiziq qina atamalar bor. Masalan, shu oqsharlar kotleten ana eshitganingiz bormi ekan? Meni masalan birinchigina topqir eshitdim. Yo'g'isa 690 so'm tursa-da. Mana shulay. Menyular bir g'odiy yozilgan tega. Stolovoydagi shekilli. Birning rasmlari yo'q. Birinin motor түгел инде. Бу бик зур минус. Ләкин без барыбыр да көтәбез. Үч пучмагы ничә сум дигән идем әле, 340 сум 150 грамм. Бик зур түземсезлек белән көтәм. Ләкин аннан кала шулай алдым кияү пилмәнен, шиби бавырын һәм тагын менә монда кас шулпасын алырга дип уйлаган. Ләкин кас шулпасы минемчә артык майлы булыр ул. 690 сум тора, 350 грамм. Тагын бер бик зур плюс минемчә бу кафеда татарча җырларның яңгыравы. Менә хәзер ишетеп алдым бик таныш тавыш. Аның тавышы микән, юк микән? Ләйсән Әсхәтованың. Без сәләттә 2008-2009 елларда сәлкеш булган чакта Ләйсән апа дип эндәшә иде инде. Ләйсән хәзер дә апа инде ул безгә. Әсәләтнең төрле җырларын башкара иде. Менә бу да аның тавышына бик охшаган. Менә тыңлап карагыз әле. Бәлки танып алучылар булыр, язырсыз. Бу ул башкарудагы җыр микән әллә башка кеше башкаруындагы җыр микән? Шиби бавырның кыяфәте буларак булса, шулай мотор итеп эшләгәннәр, ясаганнар. Тәмле дип уйлап дигән фикердә калам. Шиби бавыр миңа ошады. Хәзер күчәбез Кияү пилмәненә. Әйттеләр, монда пилмән бар ат итеннән дип. Ләкин монысы түгел әле. Ләкин мин сайладым Кияү пилмәнен, монда ялгышмасам булырга тиеш сыер ите. Менә сметана да китерделәр, каймак түгел сметана. Менә яшел тәмләткечләр, укроп. Там менә хәзер пилмән авыз итеп карыйбыз пилмәннән. Менә китерделәр 340 сум тора торган үч пучмакны. Мин аны берәр XXL дип уйлаган идем, бәлки теге king size дип әйтәләр бит инде, берәр зур. Юк, әле ни зур түгел. Ага-буга үч пучмак. Мотор итеп бирелгән. Үзегез күреп торасыз. Бу тышкы кыяфәт әйбәт шикелле бай. Капшап караганда да бик мотор күренә үзе. Хәзер калып карыйбыз. Менә хәзер шушы ракурстан күрсәтәм үч
шулпасы агып тора. Минем өчен бик мөһим фактор ул туралган ит, фарш түгел. Чөнки фарштан ясалган пешмак түгел минемчә. Менә хәзер без шуны кабып карыйбыз. Булай үзе тәмле кебек, ләкин нәрсәдер җитми, нәрсә икәнлеген аңламыйм. Камыр бик әйбәт. Менә бу бөрелгән урыннары кетердәп тора, менә мин пешмакны менә шулай кетердәп тора торган камырын яратам. Билгеле бөтен яшәп булырга тиеш түгел, шушы бөрелгән урыннарны гына кетердәп торырга тиеш. Әйбәт. Булай гомумән алганда, һәрхәлдә бу 340 сум тора торган пешмак түгел, бәлки минем логикам дөрес эшләмидер. Бәлки аның монда кергән бөтен ризыкның бәясен, шушы кафены түгел инде, рестораннарга чыгымнары бик күп була бит инде. Уты, суы, тегесе, монысы, налогы, бәлки шуларны исәпләгәндә 340 сумга чыгадыр да. Bilmem kime, mesela күренәме икән, юкмы икән, аның бик матур түгел инде менә төшләнгән пешмакны күрсәтү. Шулпасы бар, коры түгел, монысы да шулай ук бик мөһим фактор. Мин мондай пешмакны рәхәтләнеп ашарым да, ләкин минемчә бу күп дигәндә 100 сум тора торган пешмактыр. Нәрсәдер җитми дигән идем. Сочность вкуса дигән әйбер бар. Менә аның татарчасы ничектер, бәлки сезнең арада әйтүчеләр булыр. Ләкин иң кызыклы җиренә җиткәч, менә моның пешмакның калган 3нче дип әйтик инде, пешмагына җиткәч, ниһаять бик зур плюс сизелде. Монда кергән бит каз ите, менә шушы каз итенең шулпасы шушында җыелган һәм бик тә тәмле килеп чыккан. Менә монда 3нче пешмагында бөтен тәме сакланган булган күрәсең. Яшел кафесыннан шулай итеп чыктым дип әйтәм инде. Нәрсә? Миңа ошады. Туристларга күрсәтә торган һәм туристларга гына күрсәтә торган түгел. Гомумән Татарстанда яшәгән кешеләр дә монда килсә, күрсә, ашаса, бик канәгать калырлар дип уйлыйм.